хәдискә күрә әсәй ягынан инәй әсәй кеүек, атай ягынан агай атай кеүек. Ысынлап та шундый хәдистәр бар. Әсәйң ягынан инәй әсәйң дәрәҗәһендә тиелгән. Шулай ук атайыңдың агаһы я кустыһы бер агастан, бер ботак һымак дип сагыштырылган бит инде. Нисек кенә булмаһын, без ике яклы хөрмәт итәргә тиешбез. Атайдың агаларын, кустыларын атай һымак кабул итеп, әсәйдең апаларын, һеңлеләрен әсәй һымак кабул итеп. Ләкин атай ягынан инәй булһа ла, без уга ла хөрмәт күрһәтергә тиешбез. Галимдар арасында ихтилаф булһа ла, кемдер әйтә, мана атайың ягынан инәйең өстен, кемдер әйтә әсәйең ягынан инәйең өстен дип әйтәләр. Ләкин безнең өчен бу теория ихтилафы һымак каралырга тиеш. Без бөтәһен дә хөрмәт итеп, уларга ярдәм күрһәтеп һәм бөтә кәрәкле эшләрдә эшләргә тиешбез. Бу хәдистәргә галимдар нәкъ шундый шәрх биргән бит инде. Нигә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям сагыштырган безнең инәйҙәрҙе, агайҙарҙы ата әсәбез менән, сөнки без уларга карата шул тиклем зур хөрмәт, мөхәббәт, ярдәм күрһәтергә тиешбез.